Чылай пайгамберы сәллаллаһу алейхи ва сәләм әйтте: "Иза заһара аз-зина вар-риба фи къорйәтин факъат аһаллу бианфусихим газабәллаһ". Агар ниндидер җирлекте зина һәм риба торалды икән, бу кешеләр Аллаһның жазасы килә торган гамәл эшләр. Ягъни бу хышышы гамәлләре өчен аларға Аллаһның язасы киләчәк. Нинди әмал? Зина һәм Риба Зина һәм Риба. Риба турында біз алла хәлистә күптән түгенәр қыдық. Зина Әгәр бүінгі күндә қарасақ нә Хриба шкілек бізнің үшін Зина кылу, б бізнен ешләр үшін Зина кылу, ол бір неә түгел. Хәттә бүгін юлда барғанда юл өсінде кешләр дина қып оттыралар. Күбііз ойли зина ол рді хатындар ирлі хатынның яендә хатынны иренең башка кеше белән зина кылу дип. Юк. Бу гына түгел. Шулай ук зина кылуга керә ирсез хатынның, киёгә хатынның һәм шулай ук үйленмәгән иренең башка кеше белән никахсыз бергә бергә булулары. Бу да зина кире. Шулай ук бүгенге көндә берәр кеше яши гражданский брак белән никах хукымыча. Бу да керә. Алар көн саен зина ясыйлар. Хәм аларның балары туа икән, әти кешенең бу балага бер инде хакы юк. Ни өчен? Син чөнки бу зинадан туган бала. Чөнки бу зинадан туган бала.